Расступись, честной народ, хватит на всех места. Любо-дорого смотреть, сватают невесту. Дарья, ты душа, Дарья хороша. Любо-дорого смотреть, сватают невесту. Исәнмесез, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без кышны узатып, язны каршылыйбыз. Май чабу славяннар һәм православие динен тотучыларның зур бәйрәме. За дубовые столы славяне проходили, да невестиной родные говорили. Добро пожаловать! К нам добро пожаловать! Это правильно! Что вы там встречаете? Масленицу! Мы с вами! Давайте вы тоже! Добро пожаловать! Йорттан йортка кирип, авыл халкы бер-берсен бәйрәмгә дәшә. Актүбәдә бер урам гына булса да, күңел ачырга килүчеләр шактый җыела. Күпләренең шәһәрдән балалары кунакка кайткан. Актүбә тарихка керәшеннәр авылы булып кирип калган. Өлкәннәр май чабу бәйрәменең ничек узганын һаман да хәтерли. Elekten bilgen beyram indi bu haftada. Bir zor beyram. Elekte birimde biz yaşamda millet manda pulvisken indi. Manda millet ülgeler gitip şovup gitip beyramını atfılay kırıp ülkeleri indi. Bir zor bizim şimdi bir zor beyram indi. Бәйрәмгә килүчеләр тамаша кылып кына калмыйча, үзләре дә уеннарда катнашалар. Зур түгәрәк ясап, әйлән-бәйлән йөриләр. Яшьләр дә, өлкәннәр дә үзләренә шөгыль таба. Җитезлектә һәм тапкырлыкта, өлгөрлектә һәм иҗади осталыкта көч сынашалар. Май чабу бәйрәменең үзенең уеннары бар. Шуларның берсе итек ату. Менә шушы буҗрага тияргә тиеш. Йола буенча май чабу 7 көн бәйрәм ителә. Һәр көннең үз исеме һәм мәгънәсе бар. Очрашулар, уеннар, сыйлану, уен-көлке, әби коймага. Оркан тартышу, ул Сабан туй бәйрәмендәге юлага шаган. Монысы капкалы уен дип атала. Әгәр дә син аннан чыга алмасаң, димәк, түгәрәккә эләгәсең. Май чабу бәйрәменең төп сые ул коймаклар. Һәр хуҗабикә аны үзенчә пешерә. Бүген Алсу Ибраһимова үз рецепты белән уртаклашачак. Алсу, хәерле кичләр. Сәмс кунаклар, бүген безнең Масленица бәйрәме. Без коймаклар пешерәбез. Татарларның гореф-гадәтләрен сакларга тырышабыз. Бүген мин сезне коймак пешерергә өйрәтәм үз рецептым буенча. Әйдәгез, эшне нәрсәдән башлыйбыз? Иң беренче безгә йомыркалар кирәк. Безнең йомыркалар үзебезнең хуҗалыктан килә. Süt, ірімшік суы біздің өзіміздің хуҗалыктан килә. Әйдәгез пешереп карыйк. Аның өчен безгә 2 йомырка кирәк була. Булгатабыз аннарайны. Йомыркаларны булгатабыз. Йомыркага чәй содасы кушабыз. Туз салабыз. Һәм әз генә шикәр комы. Буларны булгатып җибәрәбез. Йомыркаларны булгаткач, ірімшік суын салырга кирәк. 1 стаканлап була бугай инде. 1 стаканлап. Коймаклар табага ябышмасын өчен май салабыз, көнбагыш майы. 1 аш кашыгы. Хәзер инде безнең он кушасы гына калды. Онны шамалап салабыз. Әйдәгез, мин булгата торыйммы? Әйдәгез. Безнең камыр сыек булырга тиеш, әйдәгез. Камыр сыек булырга тиеш.
Җитәр микән аны? Оны әзрәк, камыры нык сыек булды. Онны яхшылап булгатып бетерергә кирәк. Түйірләре калмасын өчен. Түйеләр калмасын өчен. Алсу, сез Актүбә авылында яшисез. Белгәнебезчә, монда күбесенчә керәшеннәр һәм руслар, әйме? Менә сезнең өчен, татар милләте өчен ул нинди бәйрәм? Без бу авылга күптән түгел генә күчтек. Безнең бу авылда әниләр торалар, ләкин без күршеләр белән бик тату торабыз. Аларның бәйрәмнәренә без йөрибез, Корбан бәйрәмебезгә безгә алар кунакка керәләр, ашлар пешерәбез, ашлар эчәбез бергә. Шундый тату авыл бу безнең. Димәк, бөтен бәйрәмнәр дә уртак үтә инде, бер табан артында. Бер өстәл артында бәйрәмнәр үтә безнең. Камырыбыз әзер безнең, коймак пешерергә тотынабыз. Табаны җылытырга куйдык. Таба җылынгач, табаны майларга кирәк. Безнең коймаклар тәмләп пешсен өчен, табага ябышмасыннар өчен табаны яхшылап майлыйбыз. Хәзер инде коймакларны кыздыра башлыйбыз. Менә шулай пешкәнен күренеп тора инде, әйме? Карап торабыз коймакның өсте пешкәнен. Өсте әзрәк кибеп беткәч, әйләндерергә кирәк коймакларны. Коймаклар безнең кызды. Коймакларын байлап җибәрәбез. Менә безнең коймаклар пеште. Коймакларыбыз әзер. Хәзер әйдәгез бергәләшеп, кадерле кунакларыбызны, күршеләребезне бу коймаклар белән сыйлыйк. Түгәрәк кояш тәмен теләге булган һәркем татып карады. Майчабу атнасының якшәмбе көне кичерешү дип атала. Керәшеннәр аны прутчы кич дип йөртәләр. Бу көнне кешеләр бер-берсеннән гафу үтенгәннәр, чиркәүгә барганнар. Бәйрәмнең иң күңелле һәм истә калган мизгеле исә карачкыны яндырып теләкләр теләү. Халык сынамышлары буенча карачкыдан калган көл җилгә таратып, бәхет һәм мул уңыш алып килә. Православие динен тотучылар өчен майчабу олы көн уразасы башлануын да аңлата.